Һаумыгыз, эфирда яңлыктар, студияла Лилия Әділбаева. Сибай қалаһының брендына әүрелә барган Урал аръягы тауышы шоу проектының 3-нче милгеле старт алды. Үткән шәмбе конкурстың хукыр тыңлаударында остаздар үзләренә команда юга өлгәште. Шоу проекттың беренче этабы турында язмабызда карагыз. Яшьлеген шишмәләре еракта халкың моңдарында, авылда гармон телләрендә калыр югалмак шишмәләр. Яшьлеген шишмәләре еракта халкың моңдарында, авылда гармон телләрендә калыр югалмак шишмәләр. Мир яшьтәр йорты бұл көндө гөрләп торды. Быел 3-нче тапкыр үткәрелгән Ер-Моң бәйгеһендә республикабызның бик күп кала һәм райондарыннан 60-ка якын конкурсант катнашты. Көн буранлап торуга карамастан, Күмертау, Мәләвез, Учалы, Белорет, Магнитогорск калаларынан, Баймак, Хайбула, Елайыр райондарынан кеше күп килгән. Остаздар Илһам өлгөле вокаль студия җитәкчесе Светлана Үтәева, эстрада йырчысы, аранжировкалаучы Раил Өмөтбаев беренче бәйгенән үк ярышучыларга баһалама биреп килһә, уларга быел баш каланың Башкорт дәүләт филармониясе солисты Искәндәр Газизов, халыкара һәм бөтә Рәсәй йыр фестивальдәре лауреаты Вероника Назарова кушылды. Әйтергә кирәк, быел көчле тавышлы йырчылар бик күп. Остаздарга команда туплау кыенлык тудырмаячак. Ялгыз кызы бер төрле көндәр аша мөгъҗизәле байрамы көткәндә әлдә һәр бар әле тугандарым, әлдә һәр бар әле дусларым, безнең менән үттәле түңгәләтеп сер бүлешергә сафтарым, әлдә һәр бар әле тугандарым, әлдә һәр бар әле дусларым, безнең менән үттәле түңгәләтеп сер бүлешергә сафтарым. Хукыр тыңлаудардан һуң проекттың артабанғы һынаударын үтәргә 44 вокалист хайлап алынды. Уларның һәр кайһыһы тамашасылар, алып баручылар һәм остазларның күңеленә үтеп инерлек итеп йырланы. Оештыручылар билдәләвенчә, быелгы ярыштың географияһы киңәйгән, талантлар да сагу, йырдарды халыксан башкаручылар да етерлек. Конкурстың беренче этабын күптәр Сибай телевидение һәм Сәлам телеканаллары, шулай ук СТВның YouTube каналы аша күзәтте. Шоу проекттың сираттагы батл этабы 13 мартта Мир яшьтәр йортында үтә. Уга кадәр вокалчылар остаздары белән шөгыльләнәсәк. Итегезгә төшерәбез. Шоу проекттың төп призы 50 000 һум. Гөлдар Кадаева, Александра Юрина, Радмир Таңгулов, Байрас Байбулов, Любовь Карпова. Яңлыктар өчен. Сибай сәнгать колледжында Башкортстан Республикаһының атказанган мәдәният хезмәткәре, колледж укытучысы Червон Насредин улы Хисамиддиновтың шәхси күргәзмәһе асылды. Был сара рәссамның 65 яшьлек юбилеена арналган. Червон Насредин улының иҗады сагу, ихлас. Уның хүрәтләренә бер генә күз ташлау менән тамырдарының кайда барып тоташканлыгын белеп була. Червон Хисамиддинов Силәбе өлкәһенең Аргаяш районы Аязгол авылында туган. Ябай авыл малае бәләкәйдән башкалар бөтенләй игътибар итмәгән нәмәләргә күз һала һәм шунда ук хүрәт төшереп куя, уга ян өрә, ябай гына нәмәнән дә матурлык тудырып булу һәләтен күрһәтә. Икенче монда 3 тема алынган. Беренче мәхәббәт теманы дигәннәр. Монда философия бар һәм табигать. 3 тема. Ну, вакытында мен балакай булган хатта юл булам дигәнем. Шуңа мәхәббәт тауга, орманга калган шуны һәр вакытында мен тарта орман, тау. Башкорт дәүләт педагогия институтының художестволы графика факультетын тамамлаган белгесте 2003 елда Башкортстанның халык артисты Камил Вәлиев Сибай сәнгать колледжына эшкә сакыра. 1989 елдан алып республика, район, кала күргәзмәләрендә катнашкан рәссам Сибайда ла баш көлле эшкә сума, белгәннәрен студентларга өйрәтә. Катыны Разида Фиргат кызы менән берлектә берничә тапкыр шәхси күргәзмәләр оештырган. Иҗади эшләре менән төрле бәйгеләрдә катнашып лауреат исемен яулаган. 2010 елда иң яхшы укытучы республика конкурсында лауреат булып танылган. Башлы самайлы буяудар менән эш итүче рәссам иҗадында башкорт легендалар һәм риwаятләренә өстенлек бирә. Уның 30дан ашу эше БДУның Сибай институты музейын, картиналары Өфө, Сибай, Белорет, Күмертау, Магнитогорск, Аргаяш тарафтарында яшәүчеләрнең шәхси коллекцияларын бидәй.
Рәссамды шәхси күргәзмәһе асылы уңаеннан кала, колледж җитәкчеләре, коллегалар, якындары котланы. Мына уның күргәзмәһенә караганда инде күбенсә безнең мына Урал эрягы авылларының табигаты күрәтләнгән. Ул шун үдилә табигатты шунда ярата, һәр вакыт яй көндәре кәләше менән бергә сыгып улар пейзаж эшләйләр инде менә күбенсә пейзажлары, уның портреттары ла бар менә безнең нидә менә үзенең атаһының, әсәһенең портреттарын һәм графика өлкәһендә лә ул бик күп эшләр ул график специальность буенча шул графический эшләр ул бик күп. Onun işleri halksan, onun gel, bütün işlerinde karhan, o bütün avul turmuşu bulgunma, gel, onun gel halk temahına bağışlangandı. Aslında ben elikten onun gel grup, özü ben gel, onun örnek alıp örnek, onun habantoy temahına işlegen işleri bir okşayındı. Ne degen huretlerin karamahan, avuldan birey görünüşün sağaldırgan huretlerin. Хүрәт турһында һөйләмәйдер, уны карайдар, тоялар, уйланалар дип кабатларга яраткан бөек рәссам Әхмәт Лотфуллин. Шуңа күрә матурлыкка, хозурлыкка битараф булмагандарды Сибай сәнгать колледжында асылган Червон Хисамидиновтың күргәзмәһен барып карарга тәкъдим итәбез. Гүлдар Кадаева, Лилия Дилбаева, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңалыктар өчен. 1 март гаилә, мөхәббәт һәм тугрылык көнендә Стәрлетамак калаһының Етегән байрамында өлгеле башкорт гаиләһе асык республика конкурсы еңүчеләре билдәләнде. Еңүчеләр арасында Сибайдан Янбәковтар да бар. Киләһе язмабыз ошо хакта. Конкурста балаларын илһөяр, төлһөяр итеп тәрбияләгән халкыбыз тарихын хаклауга, мәдәниятебезне үстерүгә тоз өлеш индергән, милли кәсепләрне тергезгән, башкаларды ла ошо эшкә ялип иткән, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалаган гаиләләр бәйге тотты. Сакмагуш, Салават, Хайбулла, Миякә, Өфе, Учалы райондарынан, Сибай, Өфе, Стәрлетамак, Ырымбур калаларынан килгән конкурсанттар гаилә осталыгы, гаилә кыйммәтләре һәм гаилә иҗады дигән үз номинациялар билдәләнде. Гаилә осталыгы номинациясында беренче урынга һәм 100 мең сумлык сертификатка лаек булган өлгеле гаиләләр арасында якташларыбыз Хайбулла районы Бәләкәй Арслангол авылыннан Суриндар да бар. Гаилә кыйммәтләре номинациясында 2нче урында Сибай калаһынан Янбәковтар яулавы куаныслы. Шаймурат һәм Венера Янбәковтар да калалаштар өлгеле гаилә дип белә. Былтыр улар өлгеле башкорт гаиләһе конкурсында кала һәм төбәк буенча узгарылган этаптарында гран-прига лаек булып финалга үтте. Унда ла югалып калмай 2нче урынга өлгәшеп 50 мең сумлык сертификатка лаек булулары гаиләнең тырыш, уңган булуын исбатлай. Бисмилла белән башла. Аш белән җавап бирәләр атылган яр ташка. Йокыларга калган сакта рәхмәт укы Худайга. Хужабикә Венера ханым милли аш-һауга, кул эшләренә оста булуы менән күптәргә үрнәк булһа, Шаймурат Янбәков атаклы курайсылар нәселеннән булуыма аерыла. Балалары, янсәрләрен, бүләләрен дә улар үз мисалларында ысын башкорт итеп тәрбияләй. Мәртәбәле конкурста еңүче Янбәковтарга артабанда калабызның җәмәгать тормышында әүдем катнашуларын, гел үрнәк булып, өлгеле гомер итүләрен теләйбез. Гүлдар Кадаева, Лилия Дилбаева, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңалыктар өчен. Ошуның менән яңалыктар сыгарылышы тамам. Студияла мин Лилия Дилбаева булдым. Безнең бөтә яңалыктар сыгарылышын социаль селтәрдә, бәйләнештә, Инстаграмда һәм YouTube каналда карарга мөмкин. Һеҙҙең менән хушлашам. Һаулыгы.